Берсе шигырь яза, берсе көйләр авторы дисәк тә була. Тик матур җырлар белән дә сөендерәләр. Инде бу сорау эленеп калды Рөстәм әйтмешли, безнең Гөлүсә ханымга иҗатта, шигырь иҗат иткәндә каникул бармы ул? Шигырь иҗат иткәндә каникулны табигать үзе диктовать итә дип әйтер идем. Чөнки менә мин ял итәсем килә әле шигырь язмыйм дип кенә булмый. Әгәр инде илһам килсә, рәхәтләнеп торып менә бушанасың, ул шундый күңелләр бушанып кала шигырь язгач, аны бәлки шигырь язган кеше үзе генә аңлыйдыр. Ә инде күңелгә илһам килми икән, ул бер айга гына түгел, хәтта елларга да сузылырга мөмкин. Син менә язасың килә, күрәсең нәрсәдер менә күңелдә кайный, ә менә илһам булмаса син аны чыгара алмыйсың. Менә шундый халәтләр булып ала. Ул инде сез әйткән шул иҗатта ниндидер бер каникуллардыр дип атала. İlham bulmaganda yazmау аңлашыла. Ә менә илһам килеп язмый калып булмыймы дисең? Мәсәлән, сез башка эш белән мәшгуль, һәм монда бер фикер, идея килде. Барам дигән ахларым да бар минем. Менә рольдә барганда телгә шундый матур шигырьләр килә, мин аны сөйләп барам да, менә кара инде нинди матур фикер, мин моны язып куярмын әле димен, ләкин менә шуннан соң әз генә күңелгә башка уйлар килеп керә дә, теге фикернең бер тамчысы да калмый, ул гомумән ынтыла, ул ниндидер табигатьтән шулайдыр инде ул. Яңалыктырмы, юктырмы, мин сезгә бер лайфхак әйтәм. Диктофон бар телефонда. Әйе, ул бик ярдәм итә чыннан да. Андай әйбер бар миндә. Telefonda гадәттә навигатор кушылган була, шуңа күрә. Юк, машина белән юл читенә туктыйсың да, һәм син килгән фикерләреңне телефоныңны алып яздырып куйсаң, ул чыннан да шундый ярдәм итә аннан Юк, соң. алай туган шигырьләрем дә бар. Менә юл кырыена туктап, рәхәтләнеп торып язган, шундый мәхәббәт турында язган шигырьләрем дә байтак минем. Сезнең менә бу иҗади тандем ничек барлыкка килде соң? Лилия Муллагалиева һәм Гөлүсә Шахман. Лилия, безнең иң беренче җырларыбыз нәрсәдән башланды әле? Нинди җыр яздык микән без бер хәзер хәтердә дә түгел инде. Кеше килә, җиргә кеше Әйе, китә. шулайдыр мөгаен. Күптән булдымы бу хәл? Бу Берничә ел элек. пандемияга хәтлек 20-нче еллар алдыннан, 19-нчы елларда кеше килә, җиргә кеше китә дигән шундый матур җырыбыз дөнья күрде. Аннан соң Кем инициативасы булды? Кем тәкъдим ясады? Беләсезме, аның мин бит инде көйләр язучы буларак һәр вакыт китапларын алам. Һәрбер шагыйрьнең, Гөлүсәнең дә минем кулыма килеп керде китабы. Һәм мин шул китаптан карап утырганда шигырьләрне, менә шушы җырга күңелем төште дә, шул ук секундта язылды. Әйе, чөнки ул бит инде гадәти генә шигырь түгел. Һәм хәтта клипның тематикасы да. Мин инде анда клипта да без керттек. Бөтен безнең арабыздан киткән ул чорда. Бөтен дип әйтеп булмый инде, менә мөмкин кадәр күбрәген керттек инде үзебезнең кадерле кешеләребезне, шәхесләребезне әйтегеме. Һәм шуннан башланып китте. Әйе, шуннан башланып китте. Аннан соң инде Лилия үзе өчен генә язмады, аннан соң башка җырчылар өчен дә җырлар иҗат итә башлады. Һәм алар барысы да ниндидер бер хикмәт белән шундый матур, шундый теге җырлар булып халык күңеленә барып ирешә торды, халык күңелен яулый торды. Шундый искитмәле матур җырлар. Әллә безгә генә шулай тоеламы, әллә чыннан да шундый матур искитмәле җырлар? Әйдәгез, бер җырны тыңлыйк әле, безнең радио тыңлаучыларыбыз нинди фикердә булыр икән.